Татарстан Республикасы президенті Рүстем Минниханов бүгін 1 мартта 65 яшьлек юбилейін белгілеп үтә. Татарстан халқы мөрәҗәгатьләренә һәр даим игътибарлы, көчле лидер атнаның 7 көнен тәүлек әйләнәсе диярлек республика мәнфәгатьләрен кайгыртуга багышлый. Рөстәм Минниханов быел илнең төбәк җитәкчеләре рейтингында 1нче эшлеккә, ил җитәкчеләренең медиа рейтингында 10лыкка керде. Әлеге уңышлар шәхси дәрәҗә өчен түгел, ә республикабызны таныту максатыннан эшләнә. Рөстәм Минниханов республикага берничә дистә ел хезмәт итә. Башта Биектау районы башлыгы, соңрак Татарстан финанс министры, премьер-министр булып эшләде. 2010 елдан Татарстан президенты. Владимир Путин күрсәтмәсе нигезендә Рөстәм Минниханов Россия ислам дөньясы стратегик алгарыш төркемен, илнең төзелеш, торак коммуналь хуҗалыгы һәм архитектура буенча дәүләт советы комиссиясен, Россиянең инновацион төбәкләр ассоциациясе советын җитәкли, автомобиль узышлары буенча спорт мастеры, хоккейга тугры җанатар, икътисад фәннәре докторы. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Рөстәм Минниханов адресына юлланган күп санлы котлауларга кушыла һәм президент фильмының премьерасын тәкъдим итә. Фильм бүген Россия 24 Татарстан каналында иртәнге сәгать 8дә күрсәтелде. Кичке 6нчы яртыда һәм 9да кабатлап бирелә. Безнең телекомпания журналистлары президентның эш көне ничек узуын, гадәттә нинди үзенчәлекләр кадр артында калуын күрсәтте.